Моны аңлау бик җиңел түгел шул. Иске хәрефләр белән язылган. Тырышсаң, укып була инде. Дамелла Шиһабетдин. Әссәләмү алейкум! Исәнмесез, хөрмәтле дуслар! Минем кулымда 1889 елгы метрика дәфтәренең бер бите. Менә иң өстә, иң беренче юлда Шиһабетдин Мәрҗанинең вафаты теркәлгән. Дамелла Шиһабетдин бин Баһаутдин бин Субхан әл-Мәрҗани рахимаһуллаһ саратан. Саратан ул русча рак була. Элек муллалар шулай итеп ЗАГС эшен үтәгәннәр. Метрика дәфтәрләренә туганнарны да, өйләнешкән яки аерылашканнарны да һәм инде бу фани дөньяны ташлап киткәннәрне дә теркәп барганнар. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышы һәр кешегә дә кагыла торган иң авыр вакыйгага багышлана. Бүген без үлем, җеназа турында сөйләшербез. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Якын кешене югалту кебек авыр кайгы килгәндә, һәркем дә стресс кичерә. Аны җиңелрәк үткәрү өчен һәм шулай ук бөтен эшләнә торган эшләр дөрес булсын өчен алдан ук кайбер кагыйдәләрне өйрәнеп куярга кирәк. Иң куркынычы, иң авыр вакыты, беренче мизгелләр. Инде мәет буласы кеше өйдә чирләп азапланып ята икән, аңа инде шушы вакыты килеп җиткәндә янында җиңеллек булсын өчен без тәхлил әйттерергә тырышабыз, Лә илаһә илляллаһ, Мухаммәд Расул кәлимәсен һәм инде аннары Пәйгамбәребезнең сөннәте буенча Ясин сүрәсен укыйбыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, үлем белән тартышучы кеше янында Ясин сүрәсен укысагыз, аның үлеме җиңелрәк булыр, диде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ясин вәл Куръанил хаким. Иннәкә ләминәл мурсәлин галә сиратин мустәкыйм. Үлем көтеп ятканда да кинәт килә һәм без барыбыз да кешеләр, без зәгыйфьләр, без куркып калабыз, аптырап калабыз, нишләргә? Инде мәетнең кайда үлеменә карап, өйдә үлгәндә инде иң беренче аның гәүдәсен туры иттереп салу, Тигез урынга, әгәр мөмкинлек булса, аягы белән кыйблага таба каратып, тигезләп яткырып салу, күзен йомдыру, ияген бәйләп кую һәм инде өстен бер ак җәймә белән ябып кую. Һәм инде иң беренче мәет өйдә бар икән, ан иң беренче полиция хезмәткәрләрен чакыру һәм инде алар килеп белешмә бирәләр. Шуннан соң инде менә шушы белешмә белән э, участковый врачлар белән, поликлиникада врачлар белән үлем турында э, медицина берләш, белешмәсе алу кирәк. Шушыннан соң инде күмү йолаларына тотынырга була. Динебез исламда үлгән кешене тиз вакытта җирләү, ул аңа күрсәткән хөрмәт билгесе. Бу мәрасимне дөрес һәм тиз үтәр өчен бер махсус оешмаларда эшләүче белгечләргә мөрәҗәгать итәбез. Безнең шәһәребездә андый белгечләр Ихсан дигән оешмада эшли. Инде бу эшләнде халыкка җайлы булсын өчен һәм инде шушы динебез шәригать буенча бер үзәктә соңгы юлга Мәетне шәригать кушканча юып, озату өчен һәм инде халыкка җиңел булсын өчен. Безнең менә бу Ихсан үзәгендә менә кергәннән соң да безнең уң якта кызларыбыз утыра. Алар шушында килгән кешеләргә үзләренең хезмәтләрен менә күрсәтәләр, кабер казу, Андагы бөтенесе тулысы белән үзебез эшлибез. Барысын да башлап, ахырына чаклы үзебез эшлибез. Ә менә монда турыдан кергәч, безнең монда халык шушы мәет озатырга килгәч, көтеп утыралар шушында. Һәм инде менә бу өстәлдә безнең Фәрит туганыбыз һәм инде Мөхәммәт абый, алар ике администратор, килгән кешеләрне каршы алып, Аларга үзләренең хезмәт, үзебезнең хезмәт күрсәтүләрне аңлатып һәм инде документлар әзерлиләр. Иң беренче килгәннән соң да безгә мөрәҗәгать иткән кеше үзенең барлык исем фамилияләрен һәм инде справка номерларын язып бер китапка урнаштырабыз. Барысы да теркәлеп, язылып бара. Хатын-кызларны менә бу бер бүлмәдә җуабыз, ирләрне икенче бүлмәдә. Бездә суыткыч хезмәте дә бар. Хәзер бигрәк тә ул инде актуаль булып тора җәй көннәрендә. Вафат булган кешенең җәсәден юганнан соң, аны кәфенгә төрәләр һәм җеназа намазы укыйлар. Ул намаз башка намазлар кебек түгел, алардан аерыла. Аның үзенчәлекләре турында хәзрәт сөйләп бирер. Җеназа намазы ул менә мәеткә дога. Шушы мәетнең гөнаһлары ярлыканып, урыннарын җәннәтле кылсаң иде, барчабызны да бу дөньяга иман белән китергә насыйп әйләсә иде дигән шушындый мәгънәле дога. Җеназа намазы ул тулысынча дога. Кем дә кем укый белми икән, менә шушы җеназа намазында Аллаһ Тәгаләдән менә шушы мәетнең гөнаһлары ярлыкануын сорап торса да кимчелеге юк. Һәм җеназа намазының башка намазлар кебек шартлары бар. Тәһарәтле булу, мәетнең юылып каршыга куелуы һәм безнең бөтенебезнең тезелеп басып каршыбызда имамның торуы. Менә шушы шартлар килгәндә җеназа намазы укыла. Җеназа намазы мәет булмаган җирдә укылмый. Җеназа намазыннан соң мәетне зиратка алып китәләр. Һәр җирлекнең үз йолалары булырга мөмкин, шулай да күпчелек җирдә алар бер төсле. Өйдән мәетне аяклары белән алга каратып чыгаралар, ә зиратка башы белән алга таба алып баралар. Мәетне алып барганда ашыгып барырга киңәш ителә, әмма йөгерергә ярамый. Ул вакытта тынычлык кирәк, сөйләшеп, көлешеп бару килешми. Дин буенча зиратка хатын-кызлар бармый. Кабер казыгач, ләхет алалар, ул кыйбла тарафыннан уеп алына. Мөселманнарда табут кулланылмый. Вафат булган кешенең якын туганнары кабергә төшеп аны ләхеткә уң ягына яткыралар. Мәет хатын-кыз булса, бу вакытта өстән чаршау белән каплап тору киңәш ителә. Ләхетне такта яки балчык плитәләр белән каплыйлар һәм каберне чыккан җир белән күмәләр. Мөселманнар кабергә ашамлыклар, чәчәкләр, веноклар куймыйлар. Чөнки динебез буенча әрвахлар өчен файда китерә торган нәрсә, ул дога. Кеше үлде дә бетте, диючеләр хаталана. Үлгәннән соң да әле кабер тормышы бар һәм андагы тормыш өчен кешенең үзе кылган изге эшләре һәм аның рухына багышланган догалар кирәк. Аннан тыш мәет өчен Коръән укып, савабын аңа бүләк итү, әҗере мәеткә булсын дип садака бирү, аның исеменнән корбан чалу, хаҗга бару файдалы дип өмет ителә. Якыннарны, туганнарны, дусларны югалту ул бик зур кайгы, сынау. Нәкъ шул вакытта кешеләр мәчеткә бара. Элегрәк анда йөрмәгән булсалар да. Чыннан да, мәчеттә, диндә күңелдәге хәсрәтләрне сөртә торган җиңеллекне тоеп була. Мәчеттә һәм диндә шундый авырлык килгәндә нәрсә эшләргә дигән сорауларга да җавап табып була. Безнең бөтенебезнең гомере Аллаһ Тәгалә язып куйган, без аңардан китә алмыйбыз. Бөтенебезнең вакыты билгеле. Бу дөньяга китәбез. Һәм инде менә шушы әрвахларыбызның каршында бурычыбызны үтәү, алар өчен дога кылу, безнең дога алар өчен ризык. Аллаһ һәрберебезгә озын, бәхетлек, хәерле гомер насыйп итсен. Сау булыгыз. Әссәламү галәйкүм.